Benim девиз күп эшләргә кирәк. Руслан Халиуллин әнә шундый шигар белән яши. Синең хезмәтеңне күрә белгәндә эшләү рәхәтрәк ди. Алимасов премиясенә аңа газ турбиналарын камилләштерү өлкәсендә зур өлеш керткән өчен бирелә. Ул кайнар һава агымы белән эшли торган җылылык генераторы уйлап таба. Берничә хезмәттәше белән аны ясыйлар. Хәзер аларның бу казанышы Россиянең хәрби корабларында кулланыла. Холодное время года. Жылы генераторы елның салкын вакытында кулланыла. Бу чорда судноның палубасында боз ката, йөрергә дә, эшчәнлек алып барырга да уңайсыз. Ә безнең генераторларны кушкач, боз ри һәм өслектә чистара. Бу җайланма куркынычсыз, чөнки ялкынсыз кайнар һава агымы кулланабыз. Руслан Халиуллин бу тәҗрибәне 6 ай эчендә тормышка ашырдык ди. Хәзер кечкенә күләмдәге газ турбинлы двигательләр эшлиләр. Алар канатлы ракетларда һәм пилотсыз самолетларда кулланылачак. Во-первых, это учебный процесс. Беренче чиратта без белем бирү оешмасы. Шуңа күрә бу двигательләр студентларны өйрәтер өчен кулланылачак. Аларны практикада кулланганда гына эшенең нәтиҗәсе күренә. Кечкенә двигательләр ягулыкны аз күләмдә кулланып, зур ераклыкка эшли. Аларның тарту куәте дә ныграк. Руслан Халиуллин кечкенәдән техника белән кызыксынган. Ул 2009 елда Туполев исемендәге Казан Милли тикшеренү техник университетының реактив двигательләр һәм энергетика җайланмалары факультетына бакалавриатка укырга керә. 2019 елда техник фәннәр кандидаты дәрәҗәсенә ирешә. Хәзер газ турбиналар двигательләр турында докторлык диссертациясе яза. Ну вот, это не используем, так скажем, растительное сырье. Дмитрий Просверников Казан Милли тикшеренү технология университетының агач материалларын эшкәртү кафедрасы профессоры. Ул бу өлкәгә очраклы рәвештә килгән. Галим яисә режиссер булыргамы дип уйлап торганда, беренче килгән автобуска утырырга карар кыла. Автобус Кахатыйга алып килде ди. Хәзер үз алымын булдырган үсемлек калдыклары, мәсәлән, агач, салам, бөртекле культуралар, көнбагыш кабыкларын эшкәртеп, хайваннарга катнаш азык әзерли. Мы предлагаем Безнең алым пар ярдәмендә эшкәртү, мәсәлән, целлюлоза ясау өчен аны төрле кислоталар катнашында 6-7 сәгать кайнатырга кирәк. Ә бирдә 5 минут җитә. Без калдыкларны пешеклибез һәм аларның төзелеше үзгәрә. Әзер продуктны целлюлоза төрле спиртлар ясау өчен кулланырга була, ә без аларны хайваннар азыгына комбикорм итеп кушабыз. Ул хайваннар һәм кош-корт өчен бик файдалы ди яшь галим, чөнки аларда җепселләр бар һәм ул тиз үзләштерелә. 4-нче курстан ук аны ниттем, күрдем дә, и сразу аның белән ниттәгәндә без эшли башладык. Беренче патентлар аның оформляция ителде, аннан соң шул буенча аспирантура керде. Шушы тем буенча докторский дальше называется. Дмитрий Просверников хәзер бу алымын үзенең фермерлык хуҗалыгында куллана. Хәзер аның ярдәмендә азык аксымы булдырырга җыена. Киләчәктә бу усул белән авыл хуҗалыгында эшләүче зур оешмалар да кызыксыныр дип уйлый. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.